Быйылгы яй, ягъни 2022 елдың яйы коры килер дип уйлаганбыз, әмма ямгыр ява. Бuna безнең авылдагы, Бәләкәй Кыпсак авылындагы Үҙән елгаһы язгы кимәленә җитте. Үзәктән аны кар һузары һымак шарылдап, шатырлап, шаугыр килеп гөрләвек ага. Әйтерһең дә яз кире әйләнеп кайткан. Үзән ташкан. Җир ямгырга туенды. Һыу ергә һеңмәй хатта.